Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Яңа туган көн һәр барчабызга уңыш белән елмайсын дигән теләктә, hayırlı сәгатьтә тапшыруыбызны башлыйбыз. Тур эфир студиясында мин Айзилә Батырханова. Календарь битләрендә 28 октябрь, чәршәмбе көн. Тарих битләренә язылган кайбер истәлекле вакыйгаларга кыскача күзәтү ясыйк. 1886 елның 28 октябрендә Америка бәйсезлегенең 100 еллыгы уңаеннан Нью-Йорк каласында тонылган ирек һәйкәле ачыла. Шулай ук бу көн халыкара анимация көне буларак та истәлекле. Моннан 128 ел элек Эмиль Рейнольдлы рәссам рәсемнәрне хәрәкәтләндерә торган проксиноскоп, оптик җайланма уйлап таба һәм шуны Париждагы бер музейда тәкъдим итә. Шулай итеп, анимацион кино чиры башланып китә. Иң әүвәл сүз булган. Сүз белән кешеләрне берләштерергә, киресенчә, сүз белән үк аларны бәрелештерергә дә мөмкин. Сүз белән эш итүче журналистлар бу атнада нинди язмалары белән матбугат күзәтү сәхифәсенә эләккән? Бергәләп танышык. Татар матбугатын күзәтүебезне дәвам итәбез. Күзгә ташланган материаллар арасында безнең Мирас журналының 10-нчы санында басылган Татар хатынын ниләр күрми кыйналган Зөбәйдә яши дигән язма күзгә ташланды. Әлбәттә без әдәбият буенча да, тарих буенча да татар хатыны кыйналган, җәберләнгән дигән сүзләрне еш ишетәбез, еш укыйбыз. Әмма монда конкрет бер кеше турында, ул хәзерге Алексеевск районының Корокрнәле авылыннан Зөбәйдә Бәшир кызының хатын китерә. Тарихта сакланып калган 1823 елда язылган хат. Динә нәзарәтенең казыена язылган хат. Ирем мине җәберли, 4 елдан берлек гомер кичерәм. Кияүгә чыкканнан бeri инде менә 4 ел. Ирем мине төрлечә җәберли, сәбәпсез әрли. Кыйный, әшәк сүзләр итеп хурлый, намазда шагымда астымнан намазларыма кадәр тартып ала дип язылган шундый шикаят. Әлбәттә шара күрелә, ләкин азагында ир белән хатын айрыла. Һәм шушы теманы берләшеп, сүз куешып дәвам иткәндәй, Ватан Татарстан шуңа җавап рәвешендә материал бастыра. Шул атнада. Татар хатынын кыйнаганмы дип атала. Әлбәттә, әйткәнемчә, андый стереотип бар, татар хатыны рәнҗеткән. Михнәтләр күрә татар хатыны, ләкин Рәшид Фатхахманов, ул танылган публицист, язмада дәлилләр китерә татар хатынын кыйнамаган. Асылда, нигездә дип әйтмәкче була. Бөтен милләттә булган әлбәттә кыйнаучылар, яратучылар, ләкин татар милләтендә андый күренеш булмаган дип. Һәм ул үзенең дәлилләп китерә. Верещагин дигән кеше октябрь революциясенә кадәр татарларның тормышын язганда булай дип язган. Хатын-кыз ыңгырашуы дигән документаль очеркында. Хәзер карагыз, татар үз хатынын ничек иркәли, иде аңа иң яхшы бүлмә һәм һәр вакыт мамык түшәк. Шуңа күрә чисталык һәм хөрмәт иртәдән кичкә кадәр кыйналып яшәү түгел инде. Кунакка барсалар, ир хатын мәндәргә утырта һәм басу капкасын ачу өчен кузгалырга мәҗбүр итми ди. Әлбәттә, төрлечә расларга була, ләкин һәркемнең үз дөресе дөрес һәм монда моны материалны укыганнан соң һәркем үзенең нәтиҗәсен чыгара аладыр дип уйлыйм. Мәдәни җомга газетасының бу атнадагы язмалары арасыннан минем күземә ташланганы «Иләнәм татны күреп сүрелгәч» дигән Әхтәм Зариповның тәнкыйди язмасы. Мондый тәнкыйть язмалары матбугатта һәр көн чыгып тормый. Без инде хәзер гадәтләндек бер-беребезне макташырга яки усалланып тешләшергә, заманданды чирдә бар. Әхтәм абый үзе дә спектакльләр режиссер буларак, мучракта олы кеше аксакал буларак бик матур тәэсир калдырган язмасы. Ул яратып, сыйпап, спектакльне Камал театрындагы спектакльне сүтә һәм ни өчен аның күңеленә барып җитмәгәнлеген раслап күрсәтә. Мин барыгызга да укып чыгарга киңәш итәрем әлбәттә. Бу язманы. Татарстан яшьләре мәңгелек темага мөрәҗәгать иткән, ул да булса эчүчелек. Эчүчелек әлбәттә бер заманда да артка чигенмидер инде. Хәзер инде әзрәк кешеләр дип әйтсәк тә халык турында.
40 елга якын психиатр, нарколог булып эшләгән Рөстәм Валиуллин бик гыйбрәтле мисаллар нигезендә эчүчелекнең, гомумән, хәмернең кеше тормышындагы тискәре роле турында сөйли. Кот чыкмады. Шәчләр уратырлык фактлар китерә. Шуннан да теге үзе башына төшмәгән кешене белми, эчүчелек нәрсә икәнлеген. Менә бу язманы укыганнан соң миңа калса эчкән кешеләр уйлана башларлар дип уйлыйм. Аларның туганнары кая икән бу кеше, безгә дә ярдәм итмәс микән дип ул кешенең адресын эзли башларлар дип уйлыйм. Менә шундый күңелгә тия торган язма. Бүгенгә шулар иде. Мин сезгә укуны дәвам итәргә һәм гомумән фикерләвегезне дәвам итәргә киңәш итәм. Сау булыгыз әлегә. Соңгы статистик мәгълүматларга караганда, бүгенге көндә социаль челтәрләрдә 3,48 миллиард кеше теркәлгән. Уртача алганда кеше социаль челтәрләрдә утыруга һәр көн 6 сәгать 42 минут сарыф итә. Соңгы вакытта Instagram аеруча популярлык казанды. Шул уңайдан хәерле көн Татарстан тапшыруында яңа сәхифә Йолдызлы Instagram. Йолдызлар тормышының иң кызыклы мизгелләре Йолдызлы Instagram сәхифәсендә. Әлеге чыгарылышны сезнең белән бергә башлыйбыз. Танылган Instagram блогеры Рөстәм Набиев тормышка гашык булып, максатларына ирешү белән күпләр өчен үрнәк булуын дәвам итә. Күптән түгел ул гаиләсе белән матур көзге табигать кочагында фотосессияда булып кайткан. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры кабат премьерага әзерләнә. Мио мой мио спектакле Бердәм Россия партиясының театр балаларга федераль проекты кысаларында Россия Федерациясы гранты ярдәмендә сәхнәләштерелә. Премьера 27 ноябрьгә билгеләнгән. 2020 елда Кариев театрында бу 3-нче премьера. Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова үзенең икенче офисын ачкан. Ул Ярчаллы шәһәрендә. Башкортстанның халык артисты Элвин Грей 500 меңгә якын подписчик җыйган. Моңаның үзенчәлекле клиплары да сәбәп булып тора. Башкортстан, Татарстан, я один такой стань, никому тебя не дам. И татарча, я кричу, что я там. Шулай соңгы шәһәрләр буйлап җырына төшерелгән клибы инде 16 меңнән артык караучы җыйган. Әле кабак сата, әле урман уртасында танык таба, әле завод мөдире булып куя. Җырлы гаилә Ләйсән Гыймаева һәм Булат Бәйрәмов шаян, юморга бай булган вайннар белән 200 меңнән артык подписчик җыйган. Бу саннар танылган артистларыбызның аккаунты иң кызыклы, сокландыргыч һәм үзенчәлекле булуын исбатлый. Ая дуслар, бүген Уфа шәһәренә репортажга килдем әле менә монда базарда, ярминкә. Исәнмесез? Бәттә шопай нишәп йөрисең? Карама мине Уфада да эзләп таба бу. Җиләк кышытканыбы? Нишләп йөрисез монда Уфада? Сабаем менән кабаклар сатырга дип килдем. Сезнең бит кабакларыгыз уңмады быелны? Уңда минеке уңмаса, күршенеке уңда, әнә бер КамАЗ белән алып килдем апайым. Нишләп Уфага хәтле килдегез соң, үзебездә генә сатып булмый? Мондагы халык бит 2 сәгатькә иртәрәк уян апайым. Монда сатам да нарсын үзебезгә кайтып китәм. Инде алып җибәрәләр. Шулаймы ни? Иң шәбен, иң зурын. Я, минем үземнеке дә бар бит, мин сезгә биргәнем тагы. Үзеңнеке булса, минекендә анда артык булмый. Исәнмесез, җиләк кышытканыбы? Сезме бу? Бай, бәттә шопаем нишәп йөрисең? Карале мине урман уртасында эзләп табасың син. Оha, каян таптыгыз мондый танык? Соң көмбәгә килгәнем урманга, урман уртасында шушы зур танык тора. Менә хәт узаннарын сөртәм дә, кабызам да, ишек алдына кайтарам да куям апайым. Бугры безналичный расчет ясыйлар. Эш исполнениеме эшлә. Ярый давай. Ого, сез бит КамАЗ тәдригез түгелме соң? Әйдә утыр апайым. Менә бит.
Камаз ертә башлаган ем, аннан соң лаборатория җитәкчесе итеп куйдылар. Хәзер инде завод директоры булып эшли. Ого. Яхшы эшләгәч, кешенең кадерен беләләр безнең заводта. Шуны да исәпкә алырга кирәк. Видеолары даими рәвештә чыгып килә. Ә инде рольләргә килгәндә алар да төрле. Ир плюс хатын, үзен яратучы, игътибар таләп итүче, хатын Фифунья, Дивания Критиковна, Җиләк Кычытканова кебекләр. Бу кызыклы юнәлештә аларга уңышлар телибез. Безнең белән булыгыз. Иң соңгы Instagram яңалыклары Йылдызлы Instagramда. Тапшыруыбызны сөенечле хәбәр белән дәвам итәбез. Кореев театры Грозный шәһәрендә булып кайтты. Узган атнаны, ягъни 17-сеннән алып 25 октябрь көннәрендә Чечня Республикасы Грозныйда Федерация дип исемләнгән 2-нче Бөтенроссия милли театрлар фестивале узды. Россиянең 12 төбәгеннән 15 спектакль күрсәтелде. Әлеге фестивальдә Татарстаннан Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры катнашуы аеруча горурлык хисләр уята. Фестивальдән алган хис-кичерешләр белән уртаклашырга дип бүген безгә студияга театрның директоры Гүзәл Сәгыйтова килде. Гүзәл, исәннәрмесез? Хәерле көн, Айзилә, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез? Сезнең социаль Instagram битегездән дә инде шулай ук инде башка артистларның да сәхифәләреннән карап бардык. Шул кадәр матур фотолар чыгардыгыз. Әйтерсең лә Кариевларның шат йөзеннән Грозныйга шундый нур чәчелгән дип әйтер идең. Менә мондый чараларда катнашу әлбәттә артист кеше өчен һава кебек кирәктер. Дөресме? Әлбәттә, һава кебек кирәк. Һәм инде менә мин беренче тәҗрибәйдә директор буларак ниндидер фестивальгә бару Грозный шәһәрендә булганымда юк иде. Мин алданрак киттем. Безнең инде театр 33 яшендә күп җирләрдә булган, ләкин менә әле бу состав бик күп яшьләр, хәтта аларның күпләренең самолетта очканнары да булмаган икән. Шуңа күрә ул безнең өчен ничектер аеруча зур вакыйга булды дип әйтим, чөнки яңа ниндидер төсмерләр, яңа ачышлар, яңа караш белән сәнгатькә кайттык һәм инде менә хәзер тагын да дулкынланыбрак иҗат итә башладык кебек. Ә фестивальгә килгәндә нәрсә белән истә калды ул? Истә калды, әлбәттә, милли театрлар белән очрашу, аларның минем өчен мәсәлән җитәкчеләре белән очрашу, ниндидер менә яшь тамашачы театры кайда ничек эшли, бу турыда сөйләшү. Әлбәттә, инде безнең Татарстанның этно театры булуында итеп китәргә кирәк, хәтта алар белән дә анда Илсур Казакбаев килде, шу Фротовичка белән белүче озын-озак балачакның Мостай Кәримне әле яңа гына бездә куеп киткән иде. Алар белән җылы очрашулар, шундый матур истәлекләр булып калды. Булай инде әлбәттә җылы һава торышы, азан тавышлары, ниндидер шул әхлаки яктан тәрбия, ниндидер бик акыллы, тыныч һәм бик кунакчыл халык белән истә калды. Күрәм, бүләкләр белән дә кайткансыз. Бүләкләр белән кайттык, барсында алып килеп тормадык, чөнки менә Шул кадәр күп идеме? фестиваль символикасы ул шундый нечкә материалдан ясалган. Я юлда ватырмын, Чечнядан алып кайтканны инде атмасам ярар иде. Бу әлбәттә диплом, менә ул шундый ныклы материалдан эшләнгән. Бу Чечня Республикасының символикасы көрәш манарасы дигән. Менә көрәш манарасы белән алар бездә бит инде Сөембикә манарасы, аларда көрәш манарасы. Көрәш дигән сүз үзүк бер яклап көрәштеге безнең төрки халыкларының ниндидер күптән килгән традицион уены кебек инде бит, ләкин икенче яктап көрәш сүзенә Чечняны искә алганда ниндидер сугыш кебек тәэсир. Шуңа күрә менә шундый ике яклы символикага ия. Безгә мәгълүм булганча, менә бу фестивальдә катнашу-катнашмаму мәсьәләсе ничектер кискен торган. Кискен торды, чөнки Сез моны үзегезнең Instagram сәхифәгездә дә язып чыктыгыз. Мин үзем берсен әйткәндә Instagramга чумдым бераз тынычланыр өчен. Мин белүгечә бик сирәк күренәм, сирәк анда сторислар төшерәм.
Әлбәттә, театр өчен, теге популярлаштыру өчен мин анда теркәлгән идем. Бу очракта ничектер менә анда баргач, тамашачы да безгә бераз тамашачы, Instagram дуслар теләктәшлек белдерсеннәр. Һәм инде менә аларның ничектер теләкләре белән кайтып җиттек бит, иншалла, матур тәэсирләр белән, чөнки барыбер милли театрлар дип әйтсәк тә, Татарстан һәм Башкортстан республикалары Россиядә милли театрларның иң көчлеседер дип уйлыйм. Хәтта безнең Мизәле, Әлмәт, кайсы гына шул ук хәзер менә Чаллы, миңа калса, яңа сулыш белән эшли башлаячак. Хәтта әйтәм бит, менә Әтнәләр ничек үзләрен матур күрсәттеләр. Алар барыбыз да без киләчәктә анда, әгәр дә фестиваль дәвам итә икән, Татарстан театрлары һичшиксез тагын булачак дип уйлыйм. Чөнки безнең сәнгать көчлерәк күпкә. Әле менә тагын Мәскәү һәм Петербург шәһәрләрендә узачак 3нче халыкара балалар фестивалендә дә катнашачаксыз икән. Әйе, менә була бит шулай, юл ачылса, ничектер, Аллага шөкер, инде безнең нәтиҗәләрне күрә башладылар. Менә әле Әрликиннан, Петербургтан бик теге абруйлы фестиваль балалар театры өчен килеп карап, бик яратып китте безнең спектакльләрне, аның нәтиҗәсен көтәбез. Һәм инде менә бу балалар фестивале, Большой детский фестиваль дип атала, улай бит. Без инде Мәскәүдә булырга тиеш 3 ноябрьдә, ләкин шулай ук менә бу коронавирус чәчкә аткан вакытта аны онлайн форматка күчерделәр. Хәзер без бик яхшы сыйфатта язма эшләдек. Менә кичә аны яздырдык. Инде 30-на кадәр җибәргә тиешбез. Менә бу чөнки, мәсәлән, Грозныйда безнең булды милли театрларның ул җыены, анда бернинди теге урыннар булмады. Менә бу фестивальдә инде урыннар да билгеләнәчәк. 1нче, 2нче, 3нче. Бу да шулай ук ничектер дәртләндерә. Чөнки булай гына үзеңне күрсәткәндә, экспертларның, тәнкыйтьчеләрнең мактау, хуплау сүзләрен ишетү бик рәхәт. Мәсәлән, без чыннан да дөрес әйтәсең, коронавирус сәбәпле безнең хикмәт әкиятләре 2 әкияттән тора иде инде, тамашачыларның күбесе белә. Без аның 1 әкиятен генә күрсәтә алдык. Ләкин шул кадәр ошаттылар ул әкиятне. Әгәр дә теге елга, яңа елда яңа спектакль чыгарып җитешмәсәгез, шушы 1нче әкиятне алып килегез, безгә күрсәтмәгән дип шаярдылар. Бүлдереп сорыйсым килә. Сез гел менә шундый зур чараларга, менә шундый фестивальләргә хикмәт әкиятләрен тәкъдим итәсез. Нәрсә белән аңлатыла бу? Ул, беләсезме, хикмәт әкиятләрен тәкъдим итәбез түгел. Юк, без моңа кадәр да спектакльләр тәкъдим итәбез. Без һәрбер фестивальгә ниндидер кайсынадыр үтәбез, кайсынадыр үтмибез. Хикмәт әкиятләре бу безнең карантинга кадәр эшләнгән соңгы премьера һәм тәнкыйтьчеләр тарафыннан бик яратып кабул ителгән премьера иде. Экспертларның сүзләренә барыбер да колак салабыз, чөнки фестивальләрдә катнашасы килә бит. Менә хикмәт әкиятләренең уңышлы ниндидер язмышы булды. Бу инде әлбәттә сыйфат та, ниндидер безнең башка спектакльләребез дә сыйфатлы. Ләкин менә әле Әрликинны карап узган тәнкыйтьчеләргә без Йомырбашын да күрсәттек. Йомырбаш ул бик яхшы спектакль диләр инде. Бик яхшы, бик матур, шундый мәгънәле спектакль. Теге үзара сөйләшкәндә, менә хикмәт әкиятләр, андый яхшы, матур, мәгънәле спектакльләр күп безнең Әрликинда диләр. Менә хикмәт әкиятләре ул оригиналь диләр, чөнки моның сюжеты оригиналь. Моңа кадәр андый әкиятләр әле бәлки күренмәгәндер. Чынында Назым Хикмәтнең бу әкиятләре сандыкта яткан. Һәм инде менә бу Сайжин Жамбалова, Бурятиядан килгән режиссер, шушы сандыкны ачып, тузаннарын сөртеп, шушы Тиздән инде сезнең менә без үзебезнең сәхифәбездә дә әйтеп киттек. Тиздән әле яңа премьера әзерлисез. Мио исемле Мио спектакле дәеме. Без инде алга таба сезгә уңышлар теләп калабыз, гүзәл, әлбәттә инде. Тариф театры гел чәчәк атсын. Хөрмәтле тамашачылар, һәр мизгелнең кадерен белеп, тормышның ямен туеп яшик. Якыннарыбызга һәр вакыт игътибарлы булыйк. Исәнлектә күрешергә язсын.